Зур рахмат. Ярый әле сине очратканмын яшьлегемнең тәүге таңында. Гомерем буе кояш булып яндың, галәм кадәр улы җанымда. Кояш булып яндың, якты бирдең, гөлләренә күңел бакчамның. Гомернең бер сада мизгелендә ярый әле сиңа бакканмын. Бакканмын да якты күзләреңә, онытканмын бөтен дөньямны. Яшьлегемдә бары хыял идең, шул хыялда йөрәк мең янды. Мең янды да йөрәк мең суынды, мең янды да мең кат терелде. Терелде дә кайнар утка ачкан күбәләктәй сиңа үрелде. Хәзердә мин синең өчен яшим. Синдә янам, сиңа үреләм, йөрәклегең уйлап тилерәм дә. Кавышуны уйлап тереләм. Синең өчен яшим. Синдә янам, еллар аша сиңа омтылам. Җырчы былбыл булып бер омтылам. Янкеләр кебек онытылам. Үткән еллар һаман синең янда. Шул еллардан хәтта көнләшәм. Яшьлек дигән тукталышка төшеп, сине көтәм, сиңа эндәшәм.